Яңалыклар чарылышы үзешini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Берләшеп кенә җиңүгә ирешеп була волонтерлар һәм активистлар чираттагы шефлык ярдәмен җыйды. Ак, зәңгәр, кызыл шәһәрдә дәүләт флагы көнен билгеләп үттеләр. Берләшеп кенә җиңүгә ирешеп була волонтерлар һәм активистлар битараф булмаган чалалар шуңа инана. Алар махсус операциядә катнашучылар өчен чираттагы шефлык ярдәмен җыйды. Аларга өлкәннәр генә түгел, балалар да ярдәм итә. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм укучылар сугышчылар өчен посылкалар әзерләгән. Алар да сугышчыларның барысының да сау-сәламәт килеш өйләренә әйләнеп кайтуына ышана һәм өметләнә. Шефлык ярдәмен озатуда безнең төшерү төркемендә булды. Шефлык ярдәме озатырга волонтерлар һәм активистлар килде. Алар үзләре белән тагын әйберләр, тутырылган тартмалар алып килгән. Аларны сугышчыларга шәхсән үзләренең тапшырасылары килгән. Анда дару препаратларда, азык-төлек тә бар. Шулай ук зур булмаган чебурашка кебек талисманнар да әзерләгәннәр. Мы передаем ребятам НИФАПам, чтобы всегда был у них при себе. Дай бог, чтобы он не пригождался, но на всякий случай, чтобы жизни их были в целости и сохранности. Чаи, домашние чаи, собственное изготовление, у нас активистка готовит их. Мой папа предложил сам собрать вот такие небольшие 2 коробки. Мы, получается, положили черный чай, шоколадки, печеньки, зубные пасты и мыло. У нас ассортимент большой супов. Где-то 20 видов супов мы делаем. За 4,5 года мы 5 миллионов порций супов уже сделали. На этот раз борщи, рассольники, солянки, харчо, суп-лапшу домашнюю с грибами. Потом что и грибы собираем, и ягоды для чаев мы собираем, сушим. Шефлык ярдәмен җыюда битараф булмаган күп кенә чалалар катнашкан. Йөк составына шулай ук төзелеш материаллары да кергән. Оештыручылар сүзләренчә, безнең сугышчылар алга бара. Алар блиндажлар ясый, ә бу ярдәм күпләгән кешенең гомерен саклап калырга ярдәм итәчәк. Жизнь того человека, который является главой семейства, которого ждут с нетерпением, безусловно, вздрагивает от каждого телефонного звонка, особенно ночью. Безусловно, надеется, что он живой вернется в семью. Егетләребезгә ашамлыклар, стройматериал җыйды һәм аларга иң кирәк булган кораллар шушы грузда безнең бүген бар. Шефлык ярдәме 4 йөк машинасы белән алып барылачак. Бик тиздән сугышчылар алар өчен шалда җыелган кирәк яракларны алачак. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ак, зәңгәр, кызыл Үзәк шәһәр китапханәсендә бәйрәм чарасы узды. Аны дәүләт флагы көненә багышладылар. Бу бәйрәмне ел саен 22 августта билгеләп үтәләр. Чаллы халкына флагның һәр төсенең мәгънәсе турында сөйләделәр. Шулай ук дәүләт символикасының барлыкка килү тарихы һәм триколорның беренче искә алуны турында аңлаттылар. Ул ничек барлыкка килгән? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Вот так вот. И потом сюда. И обязательно вот чтобы перпендикулярно кругу всегда ровненько, чтобы ромашечка ровно красиво получалась. Россия флагы көнен бәйрәм итүдә Үзәк шәһәр китапханәсе янында балалар өчен мастер-класслар узды. Варвара Шахмаева әтисе Роман белән кул әйберләре эшли. Кыз тырышып триколор төсендәге таш яфракларын чәчәкләргә ябыштыра. Было не вот сложно, все было круто. И все у меня были успехи. Понравилось делать Россию, цветочек мне понравилось делать. Очень-очень круто. Спасибо вам большое за вот этот праздник и вот увлечение. Патриотизм – это очень важная вещь в нашей стране, и это нужно воспитывать. Мероприятие тоже, безусловно, очень важно с точки зрения досуга. Мы вот проезжали, катались на велосипедах, проезжали с семьей, увидели, что здесь вот такое мероприятие и решили остановиться, поучаствовать. Өч төсле ромашка бәйрәменең төп символы булды. Гади кагаз чәчәк кечкенә чалларның үзләренә Россия флагында төсләрнең дөрес урнашуын истә калдырырга ярдәм итте. Я делаю цветок в цветах красный, синий, белый, потому что мы отмечаем День флага России.
Ләкин очрашу иҗат белән генә шикләнмәде. Китапханәчеләр яшь кунаклар өчен үткәннәргә өчен экскурсия әзерләделәр. Балаларга акның тынычлык, зәңгәрнең ышаныч һәм даимлелек төсе, кызылның безнең ватан өчен куелган кан, көч һәм энергия булуы турында сөйләделәр. В старину вместо флаги наши предки использовали шест, к концу которого привязывали пучок травы, веток или конский хвост, окрашенный в яркий цвет. Яркий цвет обозначал свои это или враги. Позже стали использовать ткань. Шәһәр үзәк китапханәсе янында саф һавада мондый таны белү очрашулары да инде күркәм традицияга әверелде. Җәйге каникулларда алар балаларның актив ялын интеллектуаль үсеш һәм патриотик тәрбия белән бергә алып барырга ярдәм итә. Сегодня у нас посвящено мероприятие Дню государственного флага России. Для детей мы организовали рисование на асфальте, мастер-класс, делают ромашку из бумаги в цветах флага. Также у нас проходят книжные и журнальные выставки и викторины об истории России, знаменитых личностях. Бәйрәм таны белү һәм иҗади программаларны берләштерде. Әзер эшләр балалар өчен илнең тарихы һәм символлары турында искә төшерде. Лилия Гатина, Яна Вальзюта, Хирбикметов, яңалыклар. Шифалы су Ижминводы шифаханәсендә 3-нче төньяк йөреше фестивале узды. Аның максаты сәламәт яшәү рәвеше пропагандалау. Анда 200-гә якын кеше катнашты. Төньяк йөреше федерациясе тренерлары арасында Россия пенсионерлар берлегенең Менделеевск районындагы җирле бүлекчәсе командасы. Иң кечкенәсенә 3, иң өлкәненә 80 яшь. Ижминводы шифалы су шифаханәсенең 100 еллык тарихы бар. Бу вакыт эчендә шифаханә илебезнең курорт медицинасы лидерына әверелде. Ул төрле юнәлешләр буенча дәвалауның югары нәтиҗәлелеге белән дан тота. Санаторийның визит карточкасы булып уникаль шифалы су минераль суы тора. Дәвалау һәм сәламәтләндерү программаларыннан тыш хезмәткәрләр төрле чаралар үткәрә. Алар арасында төньяк йөреше фестивале, ул Хәтер скверы мемориалына чәчәкләр салу тантанасыннан башланды. Моннан тыш хезмәткәрләр чираттагы тапкыр хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм әзерләгән. Һәр хәлдә безнең күп кенә работникларыбызның хезмәткә ирләре, балалары шунда. Шуңа күрә без бүген тормышның мәгънәсе илебез җиңгәчәк сүздә юк. Һәрберебез менә безнең җибәргән этик ярдәмебез инде хәтта бер көнгә, ярты көнгә булса да шуны җиңгеләйтә икән, тизләтә икән. Без үзебезне зур эшләгән дип санар идек. Төньяк йөреше фестивалендә катнашучылар өчен инструктор разминка үткәрде, дөрес йөрү техникасы һәм таякларны ничек сайларга икәнлеге турында сөйләде. Палочки должны иметь правильный темляк. Темляк полуперчатка. Не просто веревочка, как вот на трекинговых палочках, а именно с правильным, чтобы отделялся большой палец, крепко фиксироваться и желательно, чтобы темляки отстегивались. Инструктор сүзләренчә, төньяк йөреше активлыкның нәтиҗәле һәм үтемле төре, ул барлык яшьтәгеләр өчен дә туры килә. Аннар фестивальдә катнашучылар 1,5 километр озынлыктагы маршрут салу өчен стартка тезелде. Скандинавская ходьба бик помогает жаным, бик булыша. Куллар эшләй, плечолар эшләй, бөтен суставлар эшләй. Жүгіріп жүргенде жүрейбіз әлі. Бүтін яқтан да сәлеметлікке файдалы нәрсе. Бүтін бізге де сәлемет болған кіші нешік те шуншы хатба білән сәлеметлендірге тырышсын. Классик зачетта җиңүчеләр булмады. Фестивальдә катнашучыларның төньяк йөрешне төрле номинацияләрдә билгеләделәр. Алар арасында алтын күтәрелеш, спорт гаиләсе, сәламәтләндерү маршрутларын яулаучы, спорт осталыгы өчен номинацияләре бар. Катнашучылар дипломнар, чәчәкләр һәм бүләкләр алдылар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Вау! Скидка 50% на все? Только в эти выходные. Мега Second Hand. Все за полцены. Торопись. Набережные Челны. ТЦ Арзан.